Исәнмесез, ТНВ эфирын адымнар тапшыруы дәвам итә. Республикадагы иң мөһим вакыйгалар, аларның тормышка йогынтысы, яңа атнага фаразлар алдагы ярты сәгатьтә. Коронавирусның тагын бер һөҗүме. Берәүләр битлек киюне кирәк дип тапмаса, кызыл зонада икенчеләрнең гомерен саклап калу өчен шын көрәш бара. Безнең репортаж. Саклану юк, анасын прививкалар ясамак, особенно яшьләр алдында мин яшь булгач, мин динем кичерәм дип уйлап торалар алар. Ишектән кертмәсәләр, тәрәзәдән керү кебек. Яисә маркетплейслар Татарстан эшмәкәрләренә ни рәвешле кибетне алыштырачак. Бик файдалы продвижение продукции. Шәһәр, район урамнарындагы татар сүзләрендә 1000 хата табылган. Татарча әйтеп аңламаганны төзәттереп буламы? Игътибар бирелеп торса, әлеге мәсьәләләрне хәл итеп булыр иде. Күгәрченнәре гөрләшә, хатын-кызлары көрәшә. Әйдә Татарстан бүген үзенчәлекле авылда сәфәрдә. Инде мен әйтәм, көрәшмәсәм дә бил, сөлгесен булса да тотып чыгасы килә. Бу атнада коронавирус ил халкына яңа һөҗүм ясады. Әйтерсең, кешенең җәй дип катгый таләпләрне үтәмәвен генә көтеп торган. Соңгы 5 көндә Россиядә авыручылар саны 34%-ка арта, 54%-ка күтәрелгән Мәскәүдә чикләүләр керттеләр. Гомумән алганда, илнең 26 төбәгендә эпидемиологик хәл катлауланды. Моны санитар белгечләр вирусның яңа штаммнары барлыкка килү һәм халыкның үз-үзен сакламавы белән аңлата. Хәзер Татарстанда авыручыларның яшен карасан 20-дән 49-га кадәр. Димәк, яшьләрнең өлеше зур. Бүген Татарстан госпитальләрендә яшим дип көрәшүче пациентлар нәрсәгә үкенә? Ни өчен кызыл зонадагы табиблар җәй турында әлегә уйлый алмый? Республиканың йогышлар улар хастаханәсенең кызыл зонасыннан Рания Абдрахманова репортажы. Казан җәйбашы йогышлар аурулар хастаханәсе. Коронавируска кагылышлы вазгыять катлаулана калса, бүген республика клиник йогышлар аурулар хастаханәсендә 500 урын әзер. Хәзергә биредә ковид диагнозы куелган 272 пациент ята һәм вирусның мутацияләнүенә бәйле рәвештә әлеге пациентларның инде яртысы диярлек яшьләр әйтик. Кызыл зонадагы иң яшь пациентка 18 яшь. Алар ни өчен монда килеп эләгәсең? Ауруны ничек уздыралар? Махсус костюмнар киеп, биредәге 9 кызыл зонаның берсенә узабыз. Безне ел ярым элек монда Diamond Princess теплоходыннан китерелгән беренче пациентларны каршы алган һәм дәвалаган табиб Динә Семенова озатып йөрәячәк. Шул вакыт эчендә нәрсә үзгәргән соң? Вы сейчас находитесь в 14 отделении. Без хәзер республика клиник йогышлар аурулар хастаханәсенең 14-нче бүлегендә. Биредә 20 палата, алар 60-80 кешегә исәпләнгән. Я думаю, что порядка точно 40% на сегодняшний день это пациенты до 50 лет. Ну, наверное, даже 50%. Ничек кеше ята бүген менә хәзерге вакытта? Сейчас, на сегодняшний день 44. Бүгенгә 44 кеше. Бер өлеше дәваланып бетте, чыгарга әзерләнә. Икенче өлешен башка стационарга күчерергә әзерләнәбез. 44 кеше ул хастаханәнең бер бүлеге генә. Андыйлар монда 9. Аурулар бүлекнең бу ягына чыга алмый. Әлеге коридор бары тик табиблар өчен генә. Коридорга чыкмыйлар. Ашыгыч ярдәм кирәк була калса, монда безнең бөтен нәрсә әзерләнгән. Кислород баллоннары, пульсоксиметр. Һәр палатада 2-3 кеше ята. Күбесенчә ир егетләр. Александр Кириллов ковидны эштә йоктырганмын дип шикләнә. Воздуха не хватало. Температура. Төгәл генә әйтеп булмый, бина эчендә эшлибез, битлектән дә йөрдегәндә гел тикшереп торалар. Авырый башлагач һава җитмәде, температура күтәрелде. Шулай 3 атна йөрдем әле. Йеткерүгә түзә алмагач кына хастаханәгә мөрәҗәгать итә. Ул вакытка үпкәләренең 30% ялкынсынган була. Кислородка тоташтыралар. Хатынына ковид йыкмаган, ул вакцина ясатты диере. Вакцинировалась. Димәк, ул авырмаган, аңа сездән йыкмаган. Вакцинировалась. Моңа кадәр Галина Архипова да вакцина ясатырга уйламаган, әмма офисларында эшләүче 4 кеше бер үк диагноз белән хастаханәгә эләккәч, хаталанганын аңлый. Бүген аңа кислородны оксигенотерапия ысулы белән, ягъни бурынына җибәрәләр. Слабость, ухудшение состояния общего. Хәл бетте, көч юк иде. Бер атна температура белән йөрдем, ОРВИ дип уйладым. Җитдирәк икәнен соңрак ис тоймый башлагач аңладым. Я не вакцинировалась. Ну, опасалась вследствие своего возраста. Но сейчас, я думаю, людям стоит об этом подумать. Соңгы айларда хастаханәдә табибларны борчый торган хәл күзәтелә. Яшь пациентлар арасында катлаулы очраклар артуы. Әле ярты ел элек кенә ковид нигездә өлкәннәрдә авыр узса, бүген ковид яшәрә. Әйтик, хәзер РКИПка көн саен төрле аурулар белән 200-дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Шуларның 30% яшьләр. Авыррак хәл белән кешеләр яталар хәзер, яшьләр күп. Башта әйткәннәре бит инде яшьләргә бик тими дип инде, мәхә яшьләр күп ята.
Нәрсә белән бәйлисез моны? Менә шундый безнең, может быть, теге штаммнар алышына башлады. Башта без Луханский штамм булган, хәзер күбрәк британскийлар китә башлаган, индийский керә башлады инде Россия. Саклану юк, анасын прививкалар ясамый, особенно яшьләр алдында мин яшь булгач, мин җиңел кешерәм дип уйлап торалар, алар менә шуның өчен прививкалар да ясамый, маскалар да кимиләр. Мутацияләнгән вирусның билгеләре дә башкача. Заболевание стало протекать стремительнее. Шир хәзер тизрәк йога, аның инкубация чоры кыскарды. Пациентларның кайберләренә инде 6нчы көндә кислород кирәк. Элек исә үпкәсе 25%-ка кадәр ялкынсынганнарга без кислородны 7нче көндә генә бирә идек. Хәзер 5нче көнгә үпкәнең ялкынсынуы 50%-ка җитә. Хәзер Кипта 8 пациент ИВЛ, ягъни үпкәне ясалма рәвештә эшләтү аппаратына тоташтырылган. Бу реанимациядәге пациентларның яртысы. ИВЛда ятучылар арасында 35 яшьлекләрдә, 50-дәгеләр дә бар. Республикада атна сайын ковид һәм аңардан соң өзлегүдән уртача 12-14 кеше үләм. Тагын бер әһәмиятле әйбер, яңа штаммнарны дәвалау өчен препаратларның дозасын 2 тапкыр арттырырга туры килгән. Чөнки элеккеге доза файда бирми. Бу шартларда нишләргә дигән сорауга көн сайын кызыл зонада эшләүче табибларның җавабы гади: саклану һәм вакцина ясату. Ана беренче прививкадан әле икенче хәтле, анда антителалар бик әз була, шуның өчен бик сакланырга кирәк. Менә икенче прививкадан ясагач, то есть беренче прививкадан 42 көн узгач, антителалар, менә защитный антителалар була, ул вакытта уже антителалар саклый башлый организм коронавирустан. Ркипка вакцина ясатканнан соң катлаулы чираклар белән эләгүчеләр булмый. Авыру җиңел уза, әмма 2 доза арасында антитәнчекләр булмаган чорда йоктыручылар булган. Шуңа бу вакытта аеруча сакланырга киңәш итәләр. Республикада көненә 5-6 мең прививка ясала. Табиблар 15 мең кешегә кадарга әзер. Рания Абдрахманова, Ленар Хоҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Бу якшәмбе табиблар үз һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Әлбәттә, алар коронавирусның үзләренә шундый бүләк ясавын көтмәгән иде. Бүгенге шартларда нибары 2 юл бар ди министр. Авырып госпитальгә эләгү, табиблар дәвалап аякка бастыру өчен бар көчен куя, әмма яңа штаммнарның нәрсәгә китерәчәген беркем дә әйтә алмый. Икенче алым вакцина ясату. Нәтиҗәдә бөтенләй авырмыйсың, яны җиңелчә уздырасың. Марина Потешина әлегә хәл контрольдә дип бәяли, әмма катлауланган чиракта кайбер төбәкләрдә кебек мәҗбүри прививка ясату мөмкинлеген дә кире какмый. Бу атнада президент вакцина мәсьәләсенә тагын бер кат Татарстан халкының игътибарын юнәлтте. Пандемия, она никуда не ушла. Я убедительно прошу всех вас соблюдать все меры предосторожности. Вот сколько человек провакцинировали? Руки подняли? Что-то маловато. А вы знаете, каждую неделю у нас мы теряем по 12-14 человек. Молодые тоже. А те, кто болеет, тоже болеют тяжело. Все сказки, что вакцина там, она может быть не совсем полезна, да, но это лучше, чем получить какие-то последствия на всю жизнь или вообще попрощаться с этим красивым миром. Әлеге сүзләрне президент республика эшмәкәрләре белән очрашуында җиткерде. 2020 елгы пандемия бизнесны какшатты, әмма бу кыенлыкларда ике яклы булып чыкты. Беренчедән, сату алу күләмен кискен киметсә, икенчедән, онлайн сатып алучыларның санын арттырды. Димәк, онлайн сәүдә майданнарына чыгу һәм анда эшли белү кирәклеген күрсәтте. Товарын федераль кибетләргә чыгара алмаган эшмәкәрләр өчен хәзер маркетплейсларда сату мөмкинлеге бар. Ел башыннан шундый майданнарга кергән эшмәкәрләрнең саны республикада 61%-ка арткан. Нәрсә ул маркетплейс? Анда крем дисәң, нишләргә кирәк? Фәрүзә Мәҗитова уңышлы эшләүче мисаллар белән танышты. Интернет кибетнең гади кибеттән аермасы шул. Монда җаның теләгән әйберне эзләп йөрмисең, телефон, планшет я компьютер алдына утырып сайлыйсың. Marketplace сатып алучы өчен уңайлы платформа. Баштан эзләү системасында исемен язарга кирәк. Монда нәрсә кирәк, шул бар. Пиджак сайлап карыйк. Аның өчен шулай дип язу җитә. Җаның теләгәненә басып сатып аласың. Заказ биргән товарны 2-3 көннән иге якын складка барып алырга була. Складлары тыкрык сайын урнашкан, районнарда да бар. Шунда барып киеп карыйсың да, кием ошамаса калдырырга була. Акчасын кире кайтаралар. Сатып алучы өчен дә уңайлы, товарны җитештерүче өчен дә. Җиһан шыннар үзләре теккән кием салымны хәзер шушы маркетплейс аша сата. Цехта тегелгән күлмәкләрнең һәммәсен фотога төшерәләр. Аннары пакетларга салып заказ бирүчегә озаталар. Штрих-кодлар ябыштырып, упаковывать итеп, инде алар безнең маркетплейсларга китәләр инде отгрузкага.
Цехны 2013 елда ачканнар. Казанда 3 кибетләре бар. Үз интернет сайтлары һәм Instagram ашара саталар. Әмма маркетплейска күчкәч, товарга сорау 30%ка арткан. Хәзерге вакытларында инде шул маркетплейсларга керү өчен бернинди авырлыклар юк. Әлбәттә инде ярдәмче кешеләр кирәк. Чөнки монда производственный процесс бар, упаковка бар, фотография бар. Казанда җитештерелүче бу хәләл ит консерваларында бөтен Россиядән заказ биреп алдыра башлаганнар. Гәрчә маркетплейска 2 ай элек кенә теркәлсәләр дә. Бүгенге көндә безнең күп заказ Мәскәү районы, Мәскәү, иң ерагы Владивосток, Новосибирск, Санкт-Петербург. Маркетплейска барлык төр товар җитештерүчеләр дә керә ала. Моның өчен 4 адым ясарга кирәк. Үз товарыңны сату өчен уңайлы платформа сайлау, маркетплейста шәхси кабинет ачу, логистик маршрутны билгеләү, соңыннан товарның карточкасын булдыру, фотога төшереп тасвирламасын интернетка урнаштыру. Бу юлны эшмәкәрләр үзләре үтә ала, башкара алмаучыларга булышалар. Моның өчен 1 марттан республикада махсус оешма эшли. Монда эшмәкәрләргә бушлай хезмәт күрсәтәләр. Эшмәкәрләргә Озон, Яндекс.Маркет, Wirebliss кебек маркетплейсларга чыгара булышабыз. Товар картасында товарларның төсе, товарның размеры, товарның сыйфаты, нәрсәдән эшләнгән, нәрсә өчен кирәк, бөтенесен языла. Марттан алып хәзергә кадәр 850 эшмәкәргә булышканнар. Максатлары күбрәк кешегә ярдәм итү. Бу президент кушуы буенча эшләнә. Сәүдә платформалары эшмәкәрләр өчен зур мөмкинлекләр ачар диде Рөстәм Миңнеханов бу атнада җирле җитештерүчеләр белән очрашуда. Для тех людей, которые привыкли к классической торговле, немножко сложновато, поэтому нас надо учить. 5 ай элек булган очрашуда эшмәкәрләр президенттан интернет-платформаларга чыгарга өйрәтүне сораган иделәр. Бүген ул мәсьәлә хәл ителгән, башка проблемалар бар. Әйтик, маркетплейс аша дөнья базарына чыгу. Моның өчен хәзер товарыңны Мәскәү өлкәсенә илтәсе, чөнки Татарстандагы маркетплейс складларының халыкара статусы юк. В ближайшее время мы рассмотрим этот вопрос. Без бу мәсьәләне якын арада караячакбыз. Аннары товарны чит илгә чыгару өчен Мәскәү өлкәсенә илтәсе булмый. Татарстаннан ук җибәреп булачак. У нас большой потенциал, но нет швей. Монысы тагын бер кыен мәсьәлә. Интернетта сата башлагач товарга ихтыяҗ арткан. Хәзер җитеш алмыйлар, тегүчеләр җитми. Президент хезмәт министрына 1 айлык курслар оештырырга кушты. Кыска вакытлы курсларны оештыру ул бик актуаль сорау һәм бүгенге көндә без министрлык, мәгариф министрлыгы белән бергәләп муниципалитетлар белән, шәһәрләр белән менә бу сорау буенча эш алып барабыз. Авыл хуҗалыгы товарлары ит, сөт, май белән маркетплейска керү әлегә авыррак, чөнки бу товарларның яраклылык срогы тиз чыга. Үз мәшгульләр дә үз товарларын монда урнаштыра ала. Тик аларга маркетплейсларның ышанычы аз икән, хәтта исәп счетларын япкан очраклар да бар. Уңай мисаллар да күп. 64 яшьлек бер хатын-кыз ул спицлар белән бер шундый уенчык аюларны эшли башлады. Аларны эшли башлагачтан соң безнең электрон сәүдә үзәгенә мөрәҗәгать иткәчтән соң бер атнадан соң Америкага шул аю курчакларны, аю уенчыкларны сата башлады. Нам надо продвигать нашу продукцию. Нам надо, чтобы те же самозанятые имели доступ выйти на новые рынки, на рынок. Малый и средний бизнес, крупный бизнес, потому что даже в крупном бизнесе многие пока еще не умеют работать в этом. Людей надо учить. Элек җирле җитештерүчеләр зур сәүдә челтәрләренә керә алмаса, маркетплейсларда бу проблема үзеннән-үзе шешелә. Урта һәм кече бизнес өчен теркәлү вакыты кыска, 3 көннән 1 атнага кадәр. Маркетплейсларның өстенлеген безнең эшмәкәрләр аңлаган инде. Республикада актив эшләүче сәүдә платформаларында теркәлүчеләр 61%ка артып, 8000гә җитә. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Цифры хәзер безнең тормышның бар өлкәсен клачлап алды. Товарны интернетта сату гына түгел, хәтта урамдагы хаталарны да интернет аша төзәттереп була. Татарстанда хаталы элемент такталарын ачыклау буенча конкурс игълан ителгән иде. 4 ай эчендә халык контроле порталына 989 гариза килгән. Димәк, шуның кадәр үк хата бар дигән сүз. Әлеге конкурсны Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә Тел һәм әдәбият институты уздыра. Максат уртак, урамдагы хаталарны гына киметү түгел, кешеләрнең, эшмәкәр, оешма, дәүләт учреждениеләренең дәүләт теленә мөнәсәбәтен үзгәртү. Ни өчен бу гади бурыч булып чыкмый? Бу хакта Айгөл Бәдретдинова. Казанның Универсиада проспекты туристларның башкалага килеп керә торган урыны. Кешене киеменә карап каршы алалар дигән сыман юл күрсәткечләр, элмә такталар да һичшиксез шәһәрдә туган телгә булган мөнәсәбәтне күрсәтә. Тик ул салкынча булып чыга. Шушы элмә тактага карасаң, монда шәһәр сүзен дә язып бетерә алмаганнар. Эш шунда ки, элек татар хәрефе урынына русча хи язылган була. Соңыннан кемдер шелтә белдергән күрәсең, аны буяу белән буяп куялар. Тик ни өчендер татар хәрефен һаман да
язмаганнар. 200 метр узасың да шундый ук хатага юлгасың. Мондый хәл инде 3 елдан артык дәвам итә. Шәһәр җитәкчелеге күрмиме, әллә күреп тә битарафмы? Бу элмә тактаны без 2018 елда күрсәткән идек инде. Татарча х әллә җил белән, әллә кар белән ошып киткән. Менә шулай дуслар, шәһәребездә хәтта явым төшемдә телебезгә каршы эшли. Башкала үзәге Бауман урамын алсак та адым сайын хаталы элмә тактага килеп төртеләсең. 5 минут дигәндә конкурска җибәрерлек 5 материал таптык. Менә өстәү сүзен О белән язганнар. Менә татарда булмаган якынды даруханәләр, ни кызганыч Назарбаевны да хатын-кыз иткәннәр. Зәркән ювелир кибетләренең дә бер сүзе артык. Элмә тактаның тексты беренчедән илешчә генә тәрҗемә ителгән, хәреф хатасы да бар. Хаталы элмә такталарны фаш итү конкурсына фотоларны Тел һәм әдәбият институты халык контроле системасы аша кабул итә. 1 февральдән 4 июньгә кадәр 989 хат килә. 348-е Лениногорскидан, 217-се Яршалыдан, 192 Әлмәттән, 178-е Казаннан. Күп очракта халык элмә тактадагы мәгълүматның бар тик рус телендә генә булуыннан зарлана. Татарча язылып та хәреф хатасы киткәннәре шактый. Күбесенчә конкурска бер үк кешеләр гариза җибәрә ди оештыручылар. Анда бүгенге көндә барлыгы берничә 200 кеше заявка җибәргән кешеләр бар. Мен аларны күп димәс идем. Һәм инде иң активлары бу инде улуш зур шәһәрләрдән. Бу элмә тактада 4 хата бар. Тәнәфессез дигән сүздә 2 хата. Җаваплылыгы шикләнгән дип булырга тиеш. Һәм инде урам исемен Карбышева урысча язганнар инде. Шундый битараф булмаган кешеләрнең берсе Казан эшмәкәре Хәбиб Рахман Миңнуллин. Ул буш вакытта килеп чыккан сайын тирә-юньдәге элмә такталарга күз сала һәм аларны халык контроленә җибәрә. Моңарча ул элмә такталарга игътибар итмидер. Шул конкурс турында ишеткәч, игътибар итә башладым да, шуннан соң шаккаттым. Һәрбер 3нче тактада хаталар күренә. Һәрбер 2нче такта татар теленә тәрҗемә ителмәгән яки тулысынча тәрҗемә ителмәгән. Җаваплы кешеләр без әлеге текстны интернет челтәрендәге онлайн тәрҗемә аша тәрҗемә иттердек дә. Беренчесеннән инде шуннан иң дөрес дип тапкан әле куйдык дип җавап бирделәр. Ләкин бу очракта онлайн тәрҗемәчегә генә ышанып бетәргә ярамый. Конкурсның максаты хаталарны табу гына түгел, аларны төзәттерү дә. Халык контроленә килгән 989 мөрәҗәгатьнең 20% уңай хәл ителгән инде. 60% очракта җаваплы оешмалар төзәтергә вәгъдә иткән, 8% төзәтмәйбез дип җавап кайтарган. Бу мәсьәләдә вазгыять уңай якка үзгәрде. Элегрәк инде ниндидер сәбәпләр табып әлеге мөрәҗәгатләрдән баш тартырга яки эшкә алмаска тырышкан булсалар, хәзер реакция тиз күренә. Ни өчен хата китәсең? Башта ук дөрес язылган булса төзәтергә дә туры килмәс иде. Бу сорау белән без Казан башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Башкалада аларга караган 191 бинада хата бар дип, халык контроленә шуның хәдер мөрәҗәгать килгән. 96-сын эшкә алганнар инде, 73 хата инде төзәтелгән. Бүгенге көндә шуннан да аларны илер алдыннан архитектура бүлеге белән килешәләр, ләкин архитектура аның матурлыгын гына карый. Буннан алганда шуңа күрә хата ягыннан һәркем хәришмәкәр үз җаваплыгын ала. Тәрҗемәчеләр дә бар, тик мөрәҗәгать итүчеләр юк диләр башкарма комитетта һәм без хата тикшергә тиеш түгел дип белдерәләр. Бу элмә такталарга килгәндә аларны тәрҗемә итүче махсус кешеләр кирәк тә түгел. Архитектура һәм шәһәр төзелеше бүлеге анда да инде дөрес эш алып бару юнәлешендә сөйләшүләр бара, ягъни алар да игътибар итүгә юнәләләр, аңлыйлар проблематика барлыгын. Хаталы такта илүчеләрнең берсе вакыт юклыкка сылтаса, икенчесе рус телендә генә язылса да җитә дип саный, өченчесе тактаны алыштырып элү өчен шактый чыгым кирәк дип баш тарта. Кануннарны камилләштерергә кирәк диләр Тел һәм әдәбият институтында. Тәртип урнашмый икән, җаваплылык кертергә кирәк. Системага салынмаган. Эзлекле рәвештә, планлы рәвештә әлеге мәсьәләләрне үтәп бару эзлекле системасы юк. Һәр вакыт планлы рәвештә игътибар бирелеп торса, әлеге мәсьәләләрне хәл итеп булыр иде. Ара-тирә, очраклы рәвештә ниндидер текшерү кебек ниләр килгән, иткән вакытта менә шушы рәвешле. Конкурс 4 ай дәвам итә. Сез дә хаталы такталарны фотога төшереп 1 сентябрьгә кадәр халык контроленә юлый аласыз. Иң күп материал җибәрүче 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Барысы да түгел, бер өлеше генә төзәтелсә дә, урамнар туган телгә битарафлык урыны булудан туктар иде. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Тапшыруны туган телләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Ул республиканың үзенчәлекле авыллары, милли йолалары, гаҗәеп халкы турында. Биредә ел буе шәл бәйлиләр, бәйрәм сайын гөбәдия пешерәләр, әсәбан туенда хатын-кызлары мәйдан уртасына чыгып бил алышырга да күп сорап тормый. Сез кайсы авыл икән бу дип баш ваткан арада хәбәрчебез балык бистәсенә барып, районның туры мәгънәсендә батыр гүзәл затлары белән танышып кайтты. Әйдә Татарстан, бүген без Балык Бистәсе районының Күгәршин авылында. Әлеге авылга исемен ничек кушканнарсың? Риваятләр буенча Агам Кыл исемле кеше үзенең улы һәм дуслары белән килеп урнашкан урынга Күгәршиннәр төшә. Аларга карап авылны да Күгәршин дип атаганнар. Күгәршин райондагы иң зур авыл, иң борынгыларның берсе дә. Тарихы 1360 елларга барып тоташа. Агам Кыл бабам белән аның углы Хуҗам Кыл һәм тагы да ике гаилә иптәшләре белән, юлдашлары белән килеп Күгәршингә нигез салып утырганнар. 1968 елда безнең Иске Зират дигән тау башында булган бер каберлеккә күренекле археолог, тарихчы Раул Фәхретдинов килә. Һәм бу каберне ачалар, каберне тикшерәләр, чынлап та алар ышаналар. Монда мөселман кешесе күмелгән икән һәм бу чынлап та Күгәршиннең беренче кешеләре булырга тиеш дип. Зиратлары гына түгел, мәчетләре дә борынгы. Менә монысын 19 гасыр уртасында салганнар, икенчесе 20 гасыр башына карый. Без бүген Күгәршин авылында туып үскән, яшәгән һәм эшләгән Фатыйховлар гаиләсендә кунакта. Һәм Фәния апа безгә татар халкының милли ризыгы булган гөбәдия пешерергә өйрәтәчәк. Гөбәдия безнең авылда инде ул бик еш пешерелә торган ризык. Чөнки ул бит татар халкының иң зәвыклы, иң тәмле ризыкларының берсе. Иң беренче без камырын ясыйк. Камыр өчен кирәк булачак безгә ярты чокыр сөт, бер йомырка. Менә шушылай йомшартылган 150 грамм чамасы ак май салам инде мин. Бер шеметем генә туз салабыз. Бер аш кашыгы шикәр кыма кирәк була инде. Менә шушылай әзрәк кенә чечүпрә салам инде мин. Фатыйховлар гаиләсендә пешерелә торган гөбәдиянең сере бар. Камырны агач кашык белән басырга кирәк. Моннан тыш Фәния апа өскә тагын бер кат дөгө сала. Фәния апа Күгәршин авылы бит инде көрәшче хатын-кызлары белән дан тота. Сез дә шундый көрәшчеләрнең берсе икән. Әлеге спортка ничек кирип китүегез турында сөйләгез әле. Кеше көрәшкә чыкты, чыгасы гына килә бит. Чыгасы килә, җөрәк сикерә, көрәшәсе килә. Киемнәрне кидем дә, иреннән рөхсәт сораганымны белмим, сорамаганымны белмим, киемнәрне кирдем дә көрәшкә чыгып киттем. Күгәршиндә гасырлар дәвамында сабан туе уздырыла. Аларда соңгы 35 елда хатын-кызлар көрәшә. Башта халык төрле фикердә була. Кемдер аптырый, кемдер шикләнә, кемдер кискен рәвештә каршы чыга. Хәзер исә көрәш карарга кунаклар бөтен Россиядән җыела. Аларның көрәшкәннәрен бер җирдә дә әле күргәнем юк. Только безнең Күгәршин авылында гына күреп торам. Без аннан инде күп җырлар карыйбыз инде. Аны без сабан туе булган саен көтеп торабыз, көтеп алабыз. Алар илкешенә бәрәләр. Аларның менә шул булдыралган кешенә таянганнары аның как спортсменнар шикелле чыгып көрәшә. 20 ел мәйданның беренче батыры исемен Фәния Җәлалова йөртә. Беренче тапкыр ул келәмгә 30 яшендә чыккан. Бик яратам. Менә как мәҗитте сабан туе дигән исем чыкса, минем менә ничек дип әйтим, чавшатыр. Беләсез бит, чавшатыр шикелле, менә шул ярсыйм. Инде мен әйтәм, көрәшмәсәм дә бил, сөлгесен булса да тотып чыгасы килә. Аның сөлгесенең дә бит тәме бар тотуның. Көрәшче булуларыннан тыш Күгәршин хатын-кызлары шәл бәйләү кебек нәфис эш белән дә шөгыльләнә. Гомер-гомергә Балык Бистәсе шәл бәйләүчеләр ягы булган. Авылларда кызлар гына түгел, егетләр дә оста бәйләй аны. Менә шушыларны бәйләдек, 6 ел бәйләдем, гармун алдым, бисапит алдым. Аннары кызлар артыннан йөри башлагач ташладым. Шәл бәйләү халыкның керем чыганагы да, әмма гел алай булмаган. Совет чорында авылда Фрунзе колхозы оеша. Чәчү чәчкәннәр, терлек тотканнар, ат камыты, дугалар ясаганнар, хатын-кызлар сүстән тукыма тукыган. 7 гасыр элек 4 гаиләдән башланган авылда бүген 400 хуҗалык бар, 1000-гә якын кеше яши. 7 фермерлары ит комбинатлары эшли. Мәсәлән, комбинатта бүгенге көндә эшләр саны кирәк 180-гә якын. Бүген авылдан анда 60-70 кеше шунда эшләп йөри. Авыл халкы инде балтасалар бездә бик күп инде. Халык инде гомумән бик тырыш. Күгәршиннең тырыш халкы турында сөйләшкән арада Фәния апаның гөбәдиясе дә өлгерде. Менә 40 минут вакыт үтте. Гөбәдиябез инде әзердер дип уйлыйм. Күңел җылысын салып әзерләгән гөбәдия янына Фәния апа үзенең матур шигырь юлларында куша. Бәхет нәрсә ул дисез? Бәхет ул тормыш, яшәү.
Хәрәкәттә булу һәр чак, уку, чынығу, эшләү. Җирдә бәхетле һәр нәрсә хезмәт иткән чагымда, бал котлары бал җыганда җәйнең аястаңында. Болық Бистес районынан Рания Абдрахманова, Ленар Хужиахметов, Яңа ғасыр каналы. Хәзер безнең эфирда кодак вакыты, атнаның кайбер вакыйгаларына Данил Сафаровтан күзәтү. Исәнмесез. Бөек Британия королевасы Елизавета II-нең хәлләре яхшы. Исән сау гына яшәп ята. Дөрес, апрель айында 99 яшьлек ирен югалтты. Үзе исә 95 яшен тутырды. Юбилей. Матур гына киенеп, ыспай гына сумкасын кулына асып, картлар чагына, дип әйтә яздым, королевалар чагына яши бирә. Шушы көннәрдә ул ачык һавада бер мәҗлестә катнашты. Бәйрәм тортын кисәр өчен королевага пычак түгел, кылыч тоттырдылар. 95 яшьлек өлкән кешегә мондый салкын корал тоттыру бераз сәер күренсә дә, кунакларга бик ошады, көлештеләр генә. Киләсе елга тагын юбилей, Елизавета II-нең королева булып торуына 70 ел туласы. Димәк, кылычны ерак алып куясы түгел. Тагын кирәге чыгачак. Ну нет, это я не ем, что такое 1 пирог и 8 свечей. Лучше так, 8 пирогов и 1 свечка. Керчь шәһәрен бу атнаны су басты. Күңелле нәрсә түгел, әмма әлеге сәер видео аркасында хәлләр мәзәк төсмер алды. Кырым башлыгы Аксенов көймә белән шәһәр урамнарын карап йөри, артларыннан кроль стиле белән ниндидер кешеләр йөзә. Бу видео тиз арада популяр булып китте. Интернетчылар әйтмешли, вируслы видеога әйләнде. Аннары китте аңлатмалар. МЧСта бу безнең кешеләр түгел дип белдерделәр. Крым наш, а пловцы не наши дигәндәй. Аннары Аксенов капма каршы аңлатма бирде. Имеш бу нәкъ МЧС хезмәткәрләре булган. Барыбер түгел мени кем икәннәре. Иң мөһиме матур йөзәләр бит. Карапны озатып баручы дельфиннар сыман. Красиво плывут. Кто? Вон та группа в полосатых купальниках. Уку йортларында чыгарылыш кичәләре, кайдадыр дипломнар тапшыралар. Екатеринбургта бер колледж укучысын кызык иткәннәр. Син дипломыңны әйбәт якладың, әмма синең төсле чәчләрең барысында бозды. Непрезентабельный син дигәннәр. То есть у вас защита была хорошая? Где он у меня? Вот он. Да. Вот твои зеленые волосы все испортили. Почему? Потом получается хорошо. Почему? А потому что внешний вид совершенно непрезентабельный. Киемнәрен дә гаеп иткәннәр, кулагындагы алкасы да билге төшерүгә сәбәпче булган. Бу видеоның әлеге дә баягы вируслы булып китүе аркасында хәзер укучыны түгел, шушы ике укытучыны министрлык тикшерә. Бу горошек итәгегезне бүтән имтиханга кимәгез әле. Ул непрезентабельный димәгәйләре. Пошла теперь одна. Пошла. Веселее. Куда? Людмила Прокофьевна, ну куда вы пошли? Бүгенге тапшыру тәмам. Мин сезнең белән саулашам һәм тыныч матур яллар телим.